hava turışı bugün. Motorlu. Dostlar, selam. Uzaq сөйләшеп торырга безнең вакыт юк. Дөрес, чөнки без бүген бәйрәм итәбез һәм бу бәйрәмдә йөрергә кирәк. Инде нинди сәер бәйрәм дип аптырыйсыздыр. Җавап бик гади. Бу халыкара ачык һавада йөрү, ягъни рус әйткәндә прогулкалар көне. Инде безнең белән тапшыруны карап бетергәч, без инде сезгә урамга ашкынырга чакырабыз. Әйе, дөрестән дә әлегә бүген сезне бу атнада нәрсәләр көткәнен карап китик. Сыр итеп кенә әйтәм. Син санаганың юкмы? Күпме җыр беләсең син гомумән алганда? Көчлеме мин? Кая барганымны сөйләгәнче, башта идәгез кибеткә юл тотыйк. Ачык һавада ярты сәгатьне сез безнең белән уздырырга әзерме? Алайса, сезнең белән Зөлфия. Һәм Алмаз, башлыйбыз. Зөлфия, син дә бу бәйрәм турында сөйләгәч, мин бу бәйрәмне уздырырга булдым. Тик нәрсә турында икән аңлап бетермәдем әзрәк. Мин дә бик аңлап бетермәдем, ләкин интернетта һәр мәгълүмат та бар, шуңа күрә аннан укып китсәк була. Менә ул безгә әлеге бәйрәмнең ашыкмыйча йөрү, саф һавада йөрү көненең 2 датасын күрсәтә. Ул да булса 15 июнь һәм 19 июнь. Икенчесе аның инде киңрәк торган, шуңа без дә аны бүген бәйрәм итәбез. Әлеге бәйрәм менә ул ничек кенә ашык тоелса да, аның сәбәбе кеше атыгы хәзер инде ашыга, каядыр гел кызу йөри, бер нәрсә күрми. Менә бу бөтен табигать, матурлык ничектер игътибарсыз кала һәм шуңа ашыкмыйча рәхәтләнеп йөрергә чакырып кала шу бәйрәм. Аңлашылды. Димәк, без бүген ашыкмаска тиеш һәм инде күбрәк вакытны саф һавада уздырырга тиеш. Әйе, һәм хәзер мин сине Алмаз ашыкмыйча гына видеозына карарга чакырам. Ярый, нәрсә турында инде ул? Нәкъ менә ачык һавада вакыт уздыру, дөресрәге безнең Татарстан эчендә сәяхәт итү турында. Аңлашылды. Татарча уикенд сәхифәсе. Әлбәттә. Карыйк. Сәлам, сіңле Татарша уикенд сәхифәсе һәм мин Талия шандырып әйтә алам. Минем белән сез тиз арада рәхәтләнеп ял итәргә өйрәнерсез. Хәтерләсәгез, узган атнаны без балык бистәсендә очрашкан идек. Димәк, бүген дә сәяхәтебезне дәвам итәбез. Иң кызыклысы әле алда. Яр буенда урнашкан районның яр буе паркы да шәп булырга тиеш һәм минемчә балык бистәсе бу максатка ирешкән, үзегез карагыз. Архитектор Эдуард Губеев проекты буенча тормышка ашырылган яңа парк аркасында балык бистәсе халкы хәзер тагын бер ял урынына ия булды. Яр буенда балалар мәйданчыгы, урам тренажерлары, тыныч парк һәм актив ял итү зонасы оештырылган. Күптән түгел генә районда боз мәйданы ачылды. Җәйге көннәрне иссидә үткәрәсегез килмәсә, сезне биредә көтәләр. Әлбәттә, сез бүтән шәһәрдән, бүтән районнан килсәгез, сезнең белән тимер аяклар булмый, ләкин бер дә борчыласы юк, биредә прокат эшли. Менә хәзер мин дә үземә тимер аяклар сайлыйм. Миңа 36 размер кирәк иде. Бик зур рәхмәт, хәзер мин әзерләнергә киттем. Biz мәйданында массалы шоулар көтелә. Сыр итеп кенә әйтәм, әле бу боз мәйданы эшли генә башлый, монда әле бер кеше дә юк, ләкин мине керттеләр. Хәзер мин тест-драйв ясыйм бозга. Ой! Әлеге ял төрі белән кыш көне генә шөгыльләнергә мөмкин булса, хәзер җәйендә рәхәтләнеп дусларың белән килеп тимер аякларда шуырга мөмкин. Ләкин җылы киемнәр алырга онытмагыз, биредә температура шактый түбән. Иссе кызу җәйге көннән менә шундый ярты сәгатькә булса да кышка, салкынга керергә үзе бер рәхәт, шуңа күрә без мәйданына рәхим итегез. Biz Карагановлар гаиләсе оештырган балык эшкәртү цехында. Хәзер безгә барысын да җентекләп өйрәтәчәкләр. Нәрсә, кайчан һәм ничек эшләнә. Карагановлар нәселе балыкчылар гаиләсе. Алар берничә дистә ел элек әлеге базаны сатып алалар һәм гаилә кеше белән биредә балык җитештерә башлыйлар. Әлеге экскурсияга теләгән һәркем эләгә ала. Камада нинди балыклар бар, балыкны ничек тоталар, ничек эшкәртәләр.
Экскурсия кафеда тамамлана. Бириде ризык кына түгел, интерьер да үзенчәлекле. Бер сына Крагановлар гаиләсе җыйган рәсемнәр коллекциясеннән тора. Экскурсия заканчивается дегустацией. Здесь представлены все блюда. Ну, это, конечно, не все продукции, которые вы можете у нас попробовать в рыбной слободе, но это все сделано из рыбы, которые пойманы нашими рыбаками. Мин менә шундый пилмәннән башларга булдым. Шына да бик тәмле. Мин елга бер 2 тапкыр гына ашыймдыр балыкны, ләкин менә бу пилмәннәр балык белән бик тәмле. Бәлки бу теге балык бик свежий булгангадыр. Менә безгә әле генә сөйләделәр, көндә 2 тапкыр монда балык китерәләр, аны иртә белән тоталар. Инде берничә сәгатьтән ул монда, һәм аннан менә әлеге ризыкларны әзерлиләр. Монда рыб бургерлар, барысы да бик тәмле. Хәзер мин аның барысын да әзерләп булса да ашап караячакмын. Бу искиткеч яллар булды. Балык бистәсендә ниндидер бер аерым мөхит бар. Монда һава торышы да рәхәт. Монда искиткеч матур пейзажлар. Иң мөһиме, монда сине гел елмаеп торучы кешеләр каршы ала. Шуңа күрә сез балык бистәсенә барыргамы, юкмы дип уйлап торган булсагыз, җавап билгеле, әлбәттә барырга. Зульфия Корале, мин интернетта шундый мәгълүмат таптым. Версия буенча 19 июнь бәйрәм датасы нәкъ менә шул көнне беренче тапкыр 70-нче елларда Американың Мичиган штатында үткәрелү белән рәвештә сайланган. Инде бәйрәмгә нигез салучы ул инде Рабы дигән бер кеше булган, һәм инде ул җәяүле yerine популяр итәргә тырышкан. Шуберенелі деп қойды? Әйе, нәкъ шулай. Нинди ақыллы кеше булган, нинди яхшы фикер әйткән Раббы. Яхшы? Әйе. Менә каралмады. Хәзер мегаполисларда яшәүче кешеләр бик кайдыр ашыга, әнә шу тормыш темпы югары булу стрессларга китереп чыгара. Кеше гомумән ял итәргә өлгерми, стресслар инде үз чиратында алар нерв системасын какшата, һәм инде кешегә тормыш темпларын әзрәк киметү, ул бер кайчан да зыян итми, файдага гына бара. Ярый, алайса мин дә темпны киметим, син дә темпны кимет, тапшыруыбыз да темпны киметер. Тукта инде. Туктаргамы инде хәзер? Юк, тукта түгел. Без синең белән темпны киметмибез. Шулай ук тапшыру да, ул бит алга таба дәвам итә. Ярый, алайса, нәрсә көтәсең безне анда? Нәрсә түгел, әкем Гөлназ һәм аның бик сәләтле кунагы. Әнис Шакиров, Арча егете. Бәләгә вакыттан 20 меңгә гашыйк. Арча педагогик коллегиятының музыка бүлеген тәмамлаган. Күп кенә бәйге һәм фестивальләр лауреаты. Мин инде кичкенәдән бу җырчы һөнәрен сайлап, шушы ел белән китермен дип бер дә уйламаган идем. Хыял булгандыр инде әлбәттә. Теге балачакта барбер җырлап, итеп йөрдек бит инде, концертлар куйган булып, шунда мунча артларында, гараж артларында, капка төпләрендә әбиләрне җыеп концертлар куя идек. Шуннан педколледжга укырга кергәч инде, шуннан гастрольләр, гастроль тормышлары китте инде. Шап китте бу сәхнә тормышы. Шуннан җырлап киттем инде. Хәзер сәхнәдән аерыласы килми. Син катнашкан, җиңү яулаган бәйгеләрне санасак, миңа калса, кулдагы бармаклар да җитмәячәк, чөнки алар искиткеч күп. Әлеге бәйгеләр сиңа нәрсә бирәләр? Бу бәйгеләрдә катнашу әлбәттә канатландыра инде җырчыны. Менә лауреат булган саен яңадан яңа ачышлар искәрәк менәсе килә башлый. Тагын да җырлыйсы килә, халык каршына чыгасы килә башлый. Менә мин бит инде күп еллар элек ягымлы яз конкурсында беренче тапкыр катнашып, шунда беренче урын алган идем. Шуннан соң тагы да канатланып итеп, шушы хыяллар белән тагы да сәхнәгә күбрәк чыга башладым. Һәм мин менә педколледжны быел тәмамлыйм, Алла бирсә, дип алмалгач, тагын да укырга, шул җыр буенча укырга кирәк, профессиональ җырчы булырга инде хыялым. Әнис, сәхнәдә чыгыш ясаган вакытта һәрвакыт ниндидер кызыклы хәлләр булгалый. Синең тормышыңда шундыйлар бармы? Гастрольдә бер вакыт Биектау районында буга ялгышмасам, бер авылга автобус белән концерт белән килгәч, шунда концерттан соң мин ынтылып китеп, үземнең тамашачыларым белән концерттан соң сөйләшеп калганда, безнең автобусыбыз мине көтеп тормыйча китеп барган. Инде мин шуннан соң хәзер иң беренче булып концертлардан иң беренче булып чыгып утырам автобуска. Син әле шулай ук популяр җырларга каверларда яздырасың. Менә бу һөнәрең, синең бу шөгылең ничегрәк барлыкка килде?
Бу Instagram шелтәре бит инде безнең бик актив эшләп килә бит инде. Ну мин күп яздырмыйм. Бик сирәк кенә теге 2 айга бер шулай видеолар яздырып кертәм, чөнки анда инде бик күп кешеләр карый, яңа кешеләр белән танышасың бит инде. Instagram бит инде шулай ук таныта. Күп җырчылар белән менә шул Instagramда танышып киттем инде. Шуңа видеолар яздырып кертәм әкренләп. Әнис, син искиткеч күп җырлар беләсең. Алар арасында татар халык җырлары да бик күп. Шуңа күрә мин бүген сине тикшереп карарга булдым. Син минем биремнәрне үтәргә әзерме? Әлбәттә. Әзер булсак, киттек. Менә шулай итеп синең өчен беренче җыр менә мондыйрак булачак ул. Сиңа җырлап бирергә кирәк нинди җыр икәнен. Уже җырлыйммы? Белми калдым, сизми калдым. Авый оның тузаны? Һәм шулай итеп синең өчен икенче җыр. Нинди җыр икән бу? Сандугачлар тавышыннан башлана торган. Авылым тавышлары, җырлый чишмә, сайрый кышлар, җырлыйлар арышларым. Шул. Чынлап та бу авылым тавышлары дигән җыр иде. Афәрин. Һәм тагын бер җыр. Син бик җиңел генә беләсең. Кызык түгел син белән уйнарга. Бусы кыенрак булыр дип уйлыйм. Монсы инде әлбәттә Казан турында, Казан кичләре. Киләле Иделенең җиләсе җиле, гөлләре... Юк, яңадан. Ничек аны сүзләре? Киләле Иделенең җиләсе җиле, җирләргә чәчәкләр сибәле. Ак булып, саф булып, истә калсын Казанның кадерле кичләре. Казанның кадерле кичләре. Әйе, афәрин сиңа, Әнис, чынлап та җырларны бик әйбәт беләсең икән. Син санаганың юкмы? Күпме җыр беләсең син гомумән алганда? Санаганым юк, менә халык җырларын, ретро җырларны барысында белән бәйтерлек була. Ягъза бер 1000-нән арткандыр инде андаймы сан. Бардыр. Ярый, Әнис, мин сиңа иҗатыңда уңышлар теләп калам. Әле ул 1000 генә булмасын, 10 меңдә миллион да булсын һәм шулай ук иҗатың чәчәк атсын. Сиңа уңышлар. Рәхмәт бик зур. Ә сез тапшыруны алга таба карагыз. Алмаз нинди мотор бит табигать, тарихи урыннар, гомумән безнең республикабыз. Ярый әле безнең татарча уикенд сәхифәсе бар. Безне инде республиканың матурлыкларын яраткан тамашачыларыбызга күрсәтергә. Килешәм һәм Толья кебек шу матурлыкны күрсәтүчеләр бик тиздән артачак. Ничек була инде ул? Наилә күптән түгел бер фестивальгә барып кайтты һәм андагы балалар республикабыз турында, аның матурлыклары турында шул хәтлешеп фильмнар һәм сюжетлар эшлиләр. Ярый, карый алайса. Әйдәгез. Җитмеш-җиденче лицейда «Якты дөнья» дип аталган 10-нчы ачык балалар киносы һәм тревел журналистика фестивале узды. Финалга 30дан артык яшь журналист эше керде. Җиңүчеләр диплом һәм фестиваль футболкалары белән бүләкләнделәр. Фестиваль безнең инде узак еллар алып барыла. Төрле сезонда, төрле кызыклы темаларны күтәрде безнең фестиваль. Татарстан буенча инде безнең мәктәп балалары әйләнеп чыкты дисәк тә була. Ширек сайын диярлек инде үзләренең проектлары бар аларның. Шушы проектларны балалар үзләре командаларга бүленеп эшлиләр. Шәһәр буенча, Татарстан буенча барып интервьюлар алып, архивларда өйрәнеп, интернет материалларынан файдаланып, үзләренә зур материал туплар һәм менә бу фестивальдә инде аның нәтиҗәсе буларак алар үзләренең проектларын яклыйлар. Какой ты высокий. Я могу так немножко сказать. Не надо.
Со скольки лет, получается, этим всем занимаешься? Мне надо трогать микрофон, это только Хорошо. мое. Фестиваль, значит, вот как он появился, я уже в 5 классе начал ходить в видеостудию, и вот с 5 класса я посещаю «Яркий мир», всегда занимал самые высокие места, ну, в топ-3 входил точно, вот. И, получается, с 5 класса я знаком вообще с видеостудией и со всей этой сферой. А ты вот за это время чему научился вообще? Что оно вот Я что дало? познакомился, во-первых, я научился снимать кино, я узнал много фишек разных, я научился более-менее разговаривать, я научился брать интервью. Быйыл фестивальнең темасы Татарстан районнары иде. Балалар үз эшләрендә районның тарихы, күренекле шәхесләр һәм кызыклы урыннары турында сөйләгәннәр иде. Хәзер минем янымда, минем булачак коллегам, хезмәттәшем, журналист кыз басып тораймы. Сәлам. Исәмсез? Ничек менә әлеге фестиваль сиңа журналистикада булаша, син монда нинди роль уйнайсың менә әлеге фестивальдә? Біз видео төшердік, мен журналист болып төштім инде. Анда біз бардық Апас районына. Менің проектымның исеме инде Апас районы. Шунда бардық та, анда интервью алдық. Аннары музейларны төшердік. Син менә хәбәрче буларак, мин хәбәрче, син хәбәрче. Бәлки син миннән дә берәр интервью алып карарсың. Сынап карыйк әле яшь хәбәрчеләрне. Ярар. Әйдә. Менә сиңа минем инструментны сиңа тапшырам әйдә. Микрофон. Исәмсез, сезнең исемегез ничек? Минем исемем Наилә булам. Сезгә ничә яшь? Кызлардан андай сорап сорамыйлар. Миңа 23 яшь. Сіз кайчан бирле менә бу телеканалда эшлисез? Безнең телеканал әле бик яшь булуына карамастан, мин инде менә хәзер 3 ел була шул телеканалда эшлим дип менә әйтә алам, менә шулай ия. Күп сезгә ошыймы эшләргә? Ошый инде менә сезнең белән менә шулай очрашып, бергәләшеп, аралашып алабыз. Рәхмәт сиңа бик зур. Сиңа киләчәктә дә уңышлар теләп калам. Рәхмәт бик зур. Дуслар, сизесем ничек кызу. Һәм мин бер дә һава торышы турында әйтмим. Бүген без сезнең белән татар халкының иң яраткан, ел буе көтеп торган иң кызы чарасында Сабантуйда. Сез инде сәпер аркасында быелгы Сабантуйда катнаша алмагансыз икән, бер дә борчылмагыз. Бүген мин үзем өчен дә, сезнең өчен дә ял итәчәкмен. Киттек. Сәлам сезгә туганнарым, сәлам алдашлар. Күптән түгел байлар сабасында язгы кыр эшләре тәмамлануын белдергән Сабан бәйрәме Сабантуйыбызда. Әлеге чараны без дә игътибарсыз калдырмадык. Бәйрәм милли матур чыгыш белән ачылды. Мәйданда күңел ачу, җыр биюләр, күптән күрешмәгән авылдашлар, дуслар белән очрашу атмосферасы хөкем сөрде. Сабантуй дигәч, иң беренче чиратта әлбәттә күзгә традицион уеннар килә. Хәзер мин дә үземнең көчләремне сынап карыйм. Әйтәгез, хәзер җиңәбез. Менә машина, менә мин. Хәзер тартабыз. Көчлеме мин? Көчле. Хәзер иң кызык мизгел, иң яратканы. Бүләк! Рәхмәт бик зур. Зурлар уеннарында сезгә катнашырга авыр булса, һәм инде тәҗрибә җыйга вакытыгыз булмаса, минем сезгә бик яхшы бер лайфхак бар. Сезгә бары тик көндәшләрегезне алмаштырырга кирәк. Балалар мәйданчыгында да бик күңелле. Биредә алар өчен төрле бәйгеләр һәм уеннар оештырылды. Әлеге уеннар мине дә шундый мавыктырды, хәтта аларда үзем дә катнашырга булдым. Бер, ике, шәйтәгез киттек. Кем бездә җитезләр икән, әйтәгез әле. Без сәхнәдәге чыгышларны дәвам итик алга таба әйләнеп. Әгәр чарада балалар бар икән, димәк бу бәйрәмдә Шаян ТВда катнашып, аларга позитив эмоциялар белән итә дигән сүз. Балалар күңел ачканда мин башка мәйданчыкка барып килергә булдым. Минем беренче исемем Чулпан, икенчесе спорт. Ой, шаярам әлбәттә. Сез дә нәкъ минем кебек спортчы булсагыз, әлеге мәйданчык безнең өчен.
Бирде Сабантуй кунаклары шахмат уйнап ярыша икән. Как думаете, у меня есть шанс, если я тоже буду учиться играть в шахматы? Смотря какие у вас цели. Если вы ставите незначительные цели, всегда есть шанс. Ага. А если я просто научусь играть, чтобы выиграть приз? В этом Чтобы случае... выиграть приз, у вас мало шансов тут. Вот, Мансурда минем өчен булмады икән инде, ярар. Сезнеңчә, шахматы ул спортмы? Шахматы — это 3 в одном. Это искусство, спорт, творчество. Мондай Сабантуйлар булганда, спортзалда медитация ясарга кирәкми? Мин менә берничә сәгать эчендә ел буена энергия һәм кәеф җыйдым. Дуслар, бүгенгә шулар иде. Хуш-хуш. Ә без киттек. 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 Менә хәзер киттек. Зөлфия, мен сен саф һава, җыяу йөри дисеңме, үзең менә бу принципларга таянасыңмы? Дөресен әйткәндә, һәр вакытта да түгел. Мин җәяү йөрергә бик яратмыйм. Ә син? Мин дә машинаны яратам, ләкин мондай бәйрәмнәрне калдырырга тырышмыйм. Менә монысы әйбәт булган матур көндә булса да җәяү йөреп керергә кирәк. Матур көнне җыяу йөрүдән башка тагы нәрсә эшләп буласың инде? Так, җәяү йөрүдән башка, мәсәлән, спорт белән шөгыльләнергә була, дуслар белән әзрәк йөреп керергә, эшләргә була, пикник уздырырга. Так, тагын төшке ашны уздырып була, дәресләрне урамда әзерләсәк була, паркта... Зөлфия, бәлки булгандыр инде. Юк, тагын әйбер калган инде шусы. Булган. Зөлфия, бәлки сөйләгәнче күрсәтеп китерсен. Ярый, әйдә, бик рәхәтләнеп. Бер чыгарылышта, дуслар, 2 татарча уикенд сәхифәсе кебек. Чөнки мин дә кечкенә генә сәяхәт кылдым. Кая барганымны сөйләгәнче, башта әйдәгез кибеткә юл тотыйк. Дуслар белән без җыелыштык һәм гадәттәгечә кызлар белән генә ашамлыклар артыннан кирип киттек. Онысы да үзе бер маҗара булды. Машиналарга утырып без Аракчино станциясына кузгалдык. Оннан 10 минут сайын паром йөр. Ягъни машинадан чыкмыйча син су өстендә йөзгән сыман. Музыка, дуслар, кояш, яхшы һава торышы, нәкъ менә булар шәп атмосфера тудыручы факторлар. Ә безнең исә икенче пункт ул югары Ыслан. Безнең паром инде кузгалды һәм якынча 1 сәгатьтән без инде югары Ыслан бистәсенә килеп җитәчәкбез һәм безнең походыбыз дәвам итә. Дөресрәге башладык. Мин шулай дип уйладым, тик паром 15-20 минут эчендә барып та җитте. Кайда төпләнергә икәнен озак эзләп йөрдек, чөнки бу таныш булмаган урыннар һәм бик матур бер җиргә тап булдык. Монда кыя, су, агачлар һәм матур күк йөзе. Рус телендә спонтанно диләр бит. Һәм ул вакытта маҗаралар аеруча күңелле уза. Менә бу юлы да шулай булды. Шундый маҗараларга ризалашучы дусларың булу ул бик зур бәхет.
Димәк, җәяү йөрү көнен инде уздырып киттек. Һәм безнең әле алда яшәү клашында бик күп кызыклы бәйрәмнәр һәм чаралар көтә. Шуңа күрә яшьләр тукталышын хәйратнакларга унытмагыз. Бүген инде сезнең белән Алмаз Һәм Зөлфия без алга таба җәяү йөрергә. Хуш-хуш.